بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة ودى الأمانة ونسح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы үзебезнең иләһебезгә, үзебезнең Раббыбызга барчадан мактаулар. Без аны мактыйбыз, зурлыйбыз, биеклибез. Бөтен гыйбәтләребезне аңына кылабыз. Үзебезнең кимчелекләребездән, үзебезнең хаталарыбыздан Аллаһ Тәгалә гафу сорыйбыз. Үзебезнең начар эшләребездән, начар ниятләребездән Аллаһка сыгынабыз. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәрсенең йөрәген хәерлеккә ачса, әгәр Аллаһ Тәгалә берәрсенең йөрәгенә нур кертсә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә аның йөрәгенә иман кертсә, аны һичкем беркем тартып ала алмас. Әмма әгәр дә Аллаһ Тәгалә шушы хәерлектән, нурдан Аллаһ Тәгалә мәхрүм итсә кешене, Беркем дә аңа ул нурны бирә алмас. Беркем дә ул кешене хак юлга, туры юлга күндерә ала, ала алмас. Һәм шуңа да һәр вакытта сорыйк Аллаһтан тәүфикны, һәр вакыттан сорыйк Аллаһ Тәгаләдән һидәятне, туры юлны. Һәм шәһәт бирәм, чынлыкта гыйбәт кылырдай лаеклы зат юк, юк, мәр Аллаһ үзе генә. Һәм шәһәт бирәм, чынлыкта Мухаммад дигән кеше ул Аллаһ Тәгаләнең җибәрелгән пәйгамбәре, Аллаһның илчесе, аның сөекле колы. Һәм Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә үзенең салаватларын, сәламнәрен әйтсен сөекле пәйгамбәребезгә. Һәм шулай ук үзенең салаватларын, сәламнәрен әйтсен пәйгамбәребезнең гаиләсенә, аның сәхабәләренә һәм аның сөннәтенә күркәм рәвештә иярүчеләргә. И кардәшләрем, менә инде хәзер шушы Рамазан аеның ахыры да килеп җитте. Наша иттереп күрәбез ничек вакытлар алар су кебек ага. Әле бит әле көтеп ята идек Рамазан айларын. Кайчан килеп җитәр микән, мин ирешермен микән, сагынып-сагынып көтә идек Рамазан айларын. Ләкин менә ничек күрәбез инде Рамазан аеның ахырында без хәзер. Һәм кем дә кем шушы хәерлеккә, Рамазан аенда булган әҗер-савапларга, хәерлеккә, бәрәкәткә ирешкән икән, Аллаһның гафу итүенә ирешкән икән, инде Аллаһ Тәгаләгә мактау итсен, рәхмәт әйтсен. Аллаһ Тәгалә аңа җиңел иткәне өчен шушы Рамазан аенда изгелекләр кылырга. Аллаһ Тәгалә аңа тәүфик биргән, ярдәм биргән, мөмкинчелекләр биргән, юллар ачкан. Шушы айда төрледән-төрле изгелекләрне эшләргә. Әлбәттә, бу барчасы да синең Раббыңның рәхмәте. Аллаһ Тәгалә сиңа яхшылык теләп, хәерлек теләп, Аллаһ Тәгалә сиңа мөмкинчелекләр бирә. Төрледән-төрле юлларны ачкан сиңа изгелекләргә ирешергә. Һәм бу изгелекләргә ирешүең бу инде сиңа карата Аллаһның зур рәхмәте. Һәм бер үк карама, шушы изгелекләргә ирешкәч, менә мин күпме изгелек эшләдем, күпме нәрсә эшләдем, чынлап та мин әйбәт икән, чынлап та иманлы икән. Юк, алай карау кирәк түгел бер ничек тә. Чөнки бу караш кәферләрнең карашы. Без алай карарга тиеш түгелбез. Нинди генә нигъмәт булмасын, бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә менә шундый хәерлеккә Аллаһ Тәгалә безгә әмер кыла шатланырга. Кул би фадлиллаһи ва рахматихи. Әйт, эй Аллаһның илчесе, Ислам нигъмәтенә, Коръән нигъмәтенә һәм сезнең дингә ирешүегезгә, хәерлекләргә ирешүегезгә белегез, болар бөтенесе дә Аллаһның фазиләтеннән, аның рәхмәтеннән. Фәбизалика фәлияфраху. Һуа хайру мимма яҗмаун. Һәм шуның өчен шатланышыгыз. Аллаһның нигъмәтенә, Аллаһның рәхмәтенә шатланыгыз. Аллаһның рәхмәте миңа төште дип, Аллаһның рәхмәте миңа эләкте дип, шуңа шатлан. Монда Аллаһ Тәгалә әмер итми, үзеңнең гамәлеңә шатлан дип, ләкин шатланырга әмер кыла Аллаһның рәхмәтенә. Шуңа да Аллаһ Тәгалә искә төшерә үзенең рәхмәтен, үзенең фазиләтен искә төшерә, ә синең кылган эшләреңне искә төшерми. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, менә Аллаһның рәхмәтенә төшүең, Аллаһның фазиләтендә, хәерлегендә булуың, Аллаһның рәхмәтендә булуың, ул күпкә мәртәбә яхшырак кешеләр нәрсәләр җыялар. Кешеләр бу дөнья тормышында шушы хәерлекләрне ташлап, читкә куеп, бу дөнья, фәни дөньяны күбрәк күрәләр. Вакытларын шуңа күбрәк сарыф итәләр. Әҗер савапларга кертер урынына вакытларын, алар күбрәк вакытларын сарыф итәләр шу дөньяга. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, менә аларның шундый булулары, менә алар җыялар, мал-мөлкәт җыялар, туплыйлар, төзиләр. Күпме хәерлекләрен төшереп калдыралар шуның сәбәпле. Әмма сезнең хәерлектә булуыгыз күпкә мәртәбә яхшырак. Бу инде Аллаһ Тәгаләдән бу аятлар безне юата. Менә мөмин кешенең һәрбер минуты, һәрбер мизгеле хәерлектә үткән хәерлекләре ул бушка китми, бөтенесе җыелып бара. Һәм Аллаһ Тәгалә үзе җиде күк өстенә шәһадәт биреп әйтә. Сезнең хәерлектә булуыгыз күпкә мәртәбә яхшырак, кешеләрнең мал-мөлкәт җыюына караганда. Шулай иттереп, Рамазан ахыры килеп җитте. Әгәр Алла Тәгалә сиңа тәүфик биргән икән, шушы Рамазан аенда изгелекләр кылырга Аллаһка мактау ит, аны зурла, аны биеклә. Һәм шөкер атыннан шөкер ит. Шөкерләреңне тагы арттыр. Һәм тагы үзеңә Каты сүзләр әйтеп, ниятләп куй, икенче Рамазаннарга Аллаһ Тәгалә мине ирештерсен дип Аллаһтан сора. Һәм ул Рамазаннарда мин тагы да катырак тырышам дип, үзеңә каты ниятләр куй. Һәм шу Рамазан аенда, әлбәттә, кимчелексез үтми. Уже кимчелекле үткән вакытлардан Аллаһ Тәгалә гафу сора. Ә кем дә кем шушы Рамазан аенда мәхрүм калган икән әҗер саваплардан, мәшгуль булган икән шушы дөнья мәнфәгатьләреннән, инде Аллаһка әйләнеп кайту кирәк. Аллаһка әйләнеп кайтыйк. Тәүбәләр китерик. Бәлкем Аллаһ Тәгалә безнең тәүбәләребезне кабул итәр. Бәлкем Аллаһ Тәгалә безнең үкенгәнне белер һәм кабул итеп, Аллаһ Тәгалә безне икенче Рамазан айларына җиткерер. Һәм менә шунда инде сиңа бу айдагы тырышмаган кебек тырышу кирәк. Ничек безгә монда үрнәк булган сәхабәләр. Кайбер сәхабәләр Бәдр сугышына эләкмәде. Әйе, анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм 300 ләп мөселманны ала, бер каравылны алабыз дип, сугышка да чыкмадылар. Мөселманнар уйладылар, болар бит сугышка чыкмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сугышка чыкмый. Аларга 300 ләп кеше артыгы белән җиткән. Әмма Аллаһның тәкъдире белән шушы 300 кеше сугышка керә. Очрашалар. 1000 гаскәр белән очрашалар, ныклы киенгән, кораллар белән коралланган мөшрикләр белән көрәшәләр, сугышалар. Шуңа карамастан, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллек сәбәпле, иманнары булу сәбәпле Аллаһ Тәгалә җиңү бирә. Һәм ислам тарихында иң зур сугышлардан була. Һәм бу сугыш батылны хаклыктан аера. Анда мөселманнарга көч-куәт керә, гыйззәтлелек килә. Һәм Мәдинәдә калган сәхабәләр моны ишеткәч, кара әле, пәйгамбәребез бит сәхабәләр белән сугышка кергәннәр. Эх, кайда мин булдым, кайда мин булдым дип үкенделәр. Һәм сүзләр әйттеләр, Раббым, мәгәр дә тагы мине пәйгамбәребез белән көрәштә, сугышта мин катнашсам, Раббым, күрерсең, мин нишләрмен. Сүзләр әйттеләр. Һәм чынлап та, субханалла, шуларның берсе Әнәс бин Надр Ухуд сугышында катнаша. Чөнки Бәдердән соң Ухуд сугышы була, бер елдан соң. Һәм ул сугышта һәлак була. Мөселманнар үзләренең мәетләрен җыйганда бер мәетне күрәләр. Танымыйлар, кем соң бу, кем соң бу? Танып булмый. 80 яра табалар тәнендә, 80 яра. Кылыч белән чабылган, сөңге белән кергән, ук белән тишелгән, битләре танымаслык дәрәҗәгә җиткән. Һәм шунда апасы, сеңлесе көтә бит үзенең апаен, кайтмады, мәйдә исән килеш. Бер мәетне танымыйлар, кая карыйм әле? Бармагыннан таный. Менә бармагы кала исән килеш. Радиаллаһу анһум. Алла Тәгалә инде алардан разый булсын. Менә алар вәгъдә кылганнар һәм вәгъдәсенә үтәгәннәр. Аллаһ Тәгалә әйтә үзенең аятләрендә: "Я юхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллази мин кабликум лааллакум таттакун." И иман китерүче бәндәләр, и мусульманнар, сезгә ураза фарыз булып язылды. Ничек сезләргә хәтле фарыз булган шикелле, ничек сезләргә хәтле ураза фарыз булган шикелле. Бәлкем сез тәкъвалы булырсыз. Ягъни әгәр дә сез кирәкле рәвештә ураза тотсагыз, сезнең иманнарыгыз артачак. Сез тәкъвалы булачаксыз. Әйе, кардәшләрем, менә Аллаһ Тәгалә безгә ниндидер гыйбәтләр йөкләгән. Һәм шул гыйбәтләрнең бөтен максаты да шул, ул Аллаһ Тәгаләгә буйсынып, аның ризалыгын алу, Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Аллаһ Тәгалә каршына тәкъвалы булу, үзеңнең дәрәҗәңне Аллаһ Тәгаләгә якынайту, үзеңнең дәрәҗәңне күтәрү. Менә бу инде гыйбәтләрнең максатларыннан булып тора. Үзеңне чистарту, үзеңне төзәтү, үзеңне яхшыракка илтү. Башка гыйбәтләр дә моңа күрсәтә. Моңа Аллаһ Тәгалә үзе күрсәтә башка гыйбәтләр белән дә. Ничек шулардан Аллаһ Тәгалә әйтә, «Инна салата тәнһа анил фахшаи вал мункар». Чынлыкта намаз гөнаһтан һәм фәхишәлектән тыя. Намаз тыя. Һәм әгәр дә без күрәбез икән, кайбер кешеләр намазларын укыйлар, ләкин бер бозыклыктан тыймый ул намазы. Ялчынлыклары да юк. Әй, башка гөнаһлар да эшлиләр, теге гөнаһ та эшли, монысын да эшли. Аның намазы тыймый. Ни өчен? Чөнки ул төгәл рәвештә үтәми ул намазын. Ә хакәттән дә, әгәр дә кеше намазны кирәкле рәвештә, хошуклы рәвештә, ихласлы рәвештә, Аллаһ Тәгалә таләп иткән рәвештә намазын үтәсә, әлбәттә, аның намазы башка гөнаһлардан тыячак. Ул оялачак гөнаһлар кылырга, чөнки ул белә, менә хәзер берничә вакыттан соң Аллаһ каршына басып, башны иеп басып торачакмын. Менә хәзер намаз вакыты җитә, намазга басып Аллаһ каршына басып торачакмын, аның каршында булачакмын. Ул аны белә. Һәм шуңа намаздан аерылгач, киткәч, ул гөнаһка керми. Чөнки аның намазы тыя аны ул әйбердән. Чөнки ул намазны төгәл рәвештә үтәгән. Шулай ук уразага килик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи күп аятьләрдә хәбәр бирә. Әл-хаҗул мәбрур, кабул ителгән хаҗ хакында. Ул кешене яңа туган бала шикелле дәрәҗәсенә җиткерә. Барча гөнаһлары гафу ителенә. Кабул ителгән хаҗга бер җаза да юк, мәгәр җәннәт кенә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисләрендә, сахих хәдисләрендә хәбәр бирә. Менә бу күркәм рәвештә, төгәл рәвештә үтелгән хаҗлар, кабул ителгән хаҗлар. Һәм менә чынлап та менә тәҗрибә ягыннан да без аны күрәбез. Хаҗилар хаҗга җыелып, хаҗга чыгып китәләр. Бер ай буе чамасы Мәккәдә үткәрәләр, Мәдинәдә үткәрәләр гыйбадәттә. Артык сүз сөйләмиләр. Гыйбадәтләрне, әлхәмдүлилләһ, күрәсең, төгәл рәвештә үтәргә тырышалар, сораштыралар. Гөнаһ кылырга бик тә куркалар, ялгыш сүз әйтергә куркалар. Һәм син күрәсең, ничек кеше бер айда үзгәрә. Тулысы белән үзгәрә. Хаҗга киткәндә самолетка утырганда бер кеше, Хаҗдан кайтканда самолеттан төшкәндә икенче кеше. Сөйләшүләре икенче, киенүе икенче. Күрәсең, ничек хаҗ аны үзгәртә. Тулысы белән аны үзгәртә. Һәм хәтта галимнәр әйтәләр, кабул ителгән хаҗның галәмәте кеше үзгәрә. Әгәр дә ул кеше хәерле, изге юлда булган булса, ул тагы да изгерәк кешегә әйләнә, тагы да хәерлерәк, тагы да әҗер-савапны күбрәк эшли торган була. Әгәр дә гөнаһлы юлларда йөргән булса, гөнаһлардан тыелучы була. Менә хаҗы аны үзгәртә. Менә бу кабул ителгән хаҗның галәмәтләреннән. Ләкин менә ни кызганыч, менә шундый бозык җәмгыятькә кайткач, икенче якка кире үзләре яшәгән халәткә әйләнеп бетәләр. Монысы аерым мәсьәлә. Бер мәсьәлә шушы гыйбәт белән үзеңне үзгәртү. Анда зур тырышлык кую кирәк. Үзеңне үзгәртү кирәк. Үзеңнең өстеңдә эшләү кирәк. Монысы бер хәл. Аннан соң шушы гыйбадәттән чыккач, шушы дәрәҗәне, шушы хәлгә менеп җиткәнне югалтмаска кирәк. Үзеңнең позицияңне тотарга кирәк. Менә дошманнар белән сугышкан шикелле. Дошманнардан бер шәһәрне яки бер авылны яки бер урынны биләп алганда бик каты көрәшү кирәк. Әле алай гына җитми бит. Аны алганнан соң аны саклау кирәк. Мөмкиндер саклау тагы да көчлерәк, тагы да авыррак. Менә Аллаһ Тәгалә безгә фарыз кылды Рамазан ае. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте, Рамазанны күркәм рәвештә, хәйле рәвештә, төгәл рәвештә үтәсәгез, сезнең иманнарыгыз артачак. Сез тәкъвалы бәндәләрдән булачаксыз. Һәм кем изгелек кыла, ул аны сизә. Ул аны сизә. Ничек ул, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән аны иманы арта. Һәм Аллаһ Тәгалә аны үзе дә бик күп урыннарда хәбәр бирә. Әгәр Аллаһның аятләре иңсә, фәммә ләзин аману фазадатхум имана. Ләкин мөмин мөселманнарның иманнары артып китә Аллаһның аятләрен ишетү белән. Чөнки Аллаһның аятләрендә бар хәбәрләр, дөрес хәбәрләр, Аллаһ Тәгалә сөйләгән хәбәрләр. Шушы хәбәрләр белән, гыйлем белән аның иманы арта. Һәм бар аятләрдә хөкемнәр. Һәм шул хөкемнәрне эшләп, изгелекләрне эшләп, мөмин мөселманның иманы арта. Менә кеше шушы изгелекләр белән төрледән төрле изгелекләр белән үзенең иманын арттыра. Менә Рамазанның ахырында без хәзер, кардәшләрем. Һәм изгелек кылучы ул сизә, әлхәмдүлиллә, аның әлхәмдүлиллә күпме булса да аның аны иманы арта, сизә ул аны хәзер. И кардәшем, менә бу дәрәҗәне югалтма. Ничек кайбер кешеләр үзләренең шушы урыннарын, шушы урынга барып җиткәннән соң югалткан шикелле. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Тәзәввәду фа инна хайра зади ат-таква." Үзегезгә запаслар җыегыз. Һәм иң яхшы запас ул таквалык. Менә бу Рамазан ае ул запас җыю. Һәм шушы Рамазан аенда без бер айлык запас җыйдык, бер айлык таквалык җыйдык. Икенче Рамазанга хәтле. Бер айлык булырга тиеш синең шушы запасың. Бер айлык шушы синең иман запасың, изгелек запасың булу кирәк. Хәтта сиңа икенче Рамазанга хәтле барып җитәргә кирәк. Шушы хәлдә. Һәм ана син икенче Рамазанга җитеп, син тагын ныгытасың үзенең күтәрелгән иманыңны. Ләкин бер үк үзеңне шушы дәрәҗәгә барып җиткәннән соң артка чигенмә бер үк. Ничек күп хаҗилар хәерле дәрәҗәгә менеп җиткәннән соң өйләренә кайтып ике-өч атна да үтми, элеккеге тормышларына кайтып бетәләр. Элек ничек сөйләшкән булса, нәкъ шулай. Ничек киенгән булсалар, нәкъ шулай. Менә бу бик тә аяныч хәл. Алар сабыр булып кала алмадылар аякларында. Ә бит Аллаһ Тәгалә безне өйрәтә. Аллаһтан ярдәм сорагыз. Вастаину бис-сабри вас-сала. Сабырлык белән, намаз белән сабыр булыгыз. Ягъни сабырлыкны эзләгез. Намазда һәм сабырлыкта аякта басып калыгыз. Күпме догалар өйрәтә Аллаһ Тәгалә безгә. Ягъни ничек менә бу карагыз, сабырлык сорагыз, ягъни изгелекләр кылыгыз, изгелек белән сабыр булыгыз, изгелек артыннан изгелек кылыгыз, шуннан соң сез басып калачаксыз. Аллаһ Тәгалә өйрәтә аятләрендә Раббана ла тузигъ кулубана бәгъдә из һадәйтәнә ва һаб лана мин ләдүнкә рахмә иннәкә әнтәл ваһһаб. И Раббым, безне туры юлга күндергәннән соң, хак юлга керткәннән соң, безнең йөрәкләребезне адаштырма. Лә тузигъ кулубана. Безнең йөрәкләребезне адаштырып җибәрмә. Һәм үзеңнең рәхмәтеңне безгә сал, чынлыкта син бүләкләүче. Ана соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә һәр вакытта догада булган. Сәҗдәләрдә Аллаһ Тәгаләгә ялварган. Я мукаллибал кулуб, сәббит кулубына аля диник. И калебләрне үзгәртүче, безнең калебләребезне хәерлектә ныгыт. Кире артка борып җибәрмә. Раббана гфир лана зунубана ва исрафана фи әмрина. И Раббымыз, безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кыл. Һәм безнең эшләребездәге булган исрафларыбызны гафу кыл. Безнең эшләребездә, ягъни инде безнең намазларыбызда, безнең уразаларыбызда, Безнең башка эшләребездә, ул гаилә эшләрендә булсынмы, ул гыйлем алу эшләрендә булсынмы, ул эшләребездә булсынмы, гамәлләребездә булсынмы, гыйбадәттә булсынмы, анда булган кимчелекләребезне гафу кыл. Исраф иткәнебез өчен, кимчелек китергәнебез өчен гафу кыл, ва сәббит акдамана. Һәм безнең аякларыбызны ныгыт. Без кире артка чигенмик, Раббым. Менә шундый кебек догаларны кылып, Аллаһ Тәгаләдән ныклык сорау кирәк. Әлхәмдүлилләһ Раббил аләмин. Ва ла акыйбату лил муттакин. Ва ла адван илля аля залимин. Ва саллаллаху аля набина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә: "Угбуд раббака хатта ятиякал якин". Үзеңнең Раббыңа гыйбадәт кыл хәтта үлем килгәнче. Шулай итеп, кардәшләрем, Рамазан ае бетү белән безнең гыйбадәт бетми. Безнең гыйбадәтләребез бетми. Шушы Рамазан аенда син өйрәндең, ничек Аллаһка гыйбадәт кылырга. Бу аны аңлатмый. Рамазан аенда яхшы итеп гыйбадәт кыласың да, Рамазан беткәч булды. Анасы инде ул гыйбадәтләрне кылмасаң да була. Юк, бу аны аңлатмый. Бәлкем, менә шу аятта күрсәтелгәнчә, әгәр дә сез кирәкле рәвештә ураза тотсагыз, сез тәкъвалы булачаксыз. Сез Аллаһ Тәгаләгә кирәкле рәвештә гыйбадәт кылырга өйрәнәчәксез. Сез гөнаһ кылмаска өйрәнәчәксез. Аннан соң тормышларыгыз дәвам итәчәксез. Менә шушы дәрәҗәдә булып, сиңа дәвам итү генә кирәк. Ә артка чигенү кирәк түгел. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең йөрәкләребезне бер үк адаштырмасын. Аннан соң Аллаһның рәхмәтеннән булып тора, Аллаһның фазыйләтеннән булып тора. Кешеләр бер гыйбадәт белән генә арынмасыннар өчен Аллаһ Тәгалә гыйбадәтләрне төрләндерә. Бер гыйбадәтне беткәч, Аллаһ Тәгалә икенче төрле гыйбадәтне йөкли. Һәм шулай иттереп мөэмин мөселман кеше бер төрле гыйбадәттән икенче төрле гыйбадәтне кыла. Шулай иттереп ул арымый. Бер гыйбадәт төре еллар буе булса, кеше арып китәргә мөмкин. Ләкин әлхәмдүлилләһ Аллаһның рәхмәте белән кешене һәрвакытта хәерлектә, изгелектә тотар өчен, һәрвакытта изгелектә, хәерлектә тотар өчен Аллаһ Тәгалә аңа гыйбадәтне төрләндерә. Менә Рамазан ае беткәндә Аллаһ Тәгалә фарыз кыла, мәҗбүр кыла фитр садакасын бирергә. Ничә ул хәдисләрдә китерелә, сахабалар әйттеләр, чынлыкта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә фарыз кылды фитр садакасын, фитр зәкятын түләргә. Һәм ул фитр садакасы ураза тотучының буш сүзләрен чистарта, гөнаһлардан чистарта, кимчелекләрдән чистарта һәм мескеннәргә ризык булып тора. Гаеттә мескен фәкыйрьләр, алар да шатлансыннар. Байлар кебек алар да күңел итсеннәр. Алар да бәйрәм итсеннәр. Менә аларга да ризык бирү. Менә шу хәдистә без үзебезгә файда алабыз, күрәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм барчаларыбызга да фарыз кылды фитр садакасын. Һәм ул фитр садакасының хикмәтләреннән булып тора уразадагы булган ураза вакытында булган кимчелекләрне чистарту, каплау. Әйе, кеше хатасыз түгел. Ураза тотканда буш сүз сөйләгән, харам әйберләрне караган, яраман әйберләрне тыңлаган һәм башка-башка чутласаң күп алар. Һәм менә шушы гөнаһлар алар уразаны киметә. Кимчелекле итә. Һәм менә фитр садакасы, зәкяте шушы кимчелекләрен тутыра. Шуның өчен менә фитр садакасын бирүдә зур игътибарыбызны бирик. Ихластан бирик. Алай гына түгел, мә ал, булды, котылдым, юк. Чөнки ул синең гыйбәтләрең төзәтә. Аннан соң аның хикмәтләреннән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәбәр бирә, мескеннәргә ризык булып тора гает көнендә. Алар да синең кардәшләрең. Шулай булгач, кардәшләр булгач, алар да минем кебек шушы бәйрәмдә шатлансын дип, инде Аллаһ Тәгалә безнең шәригатебезгә хөкем кертә фитр садакасын бирергә. Һәм шулай ук аның тагы хикмәтләреннән Аллаһка шөкер итү. Чөнки һәрбер гыйбадәт ул шөкер. Син, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән бу Рамазан аен төгәлләдең. Рамазан ае ахырына хәтле барып җиттең. Уразаларын тулысынча тотып бетердең. Төнге намазларын укыдың. Әгәр, әлбәттә, бу зур нигъмәт. Чирләмичә тотып бетердең. Күпме кеше Рамазанга барып җитә алмый. Барып җитәлгәннәре чирләп китәләр. Һәм тагы-тагы әллә ни хәлле сәбәпләр килеп чыга. Ләкин Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә сине шушы хәлләрдән, афәтләрдән саклаган. Һәм син уразаны тотып бетердең. Төнге намазларына ирештең. Әллә бу сиңа карата Аллаһның ниматы түгелме? Шуңа шөкер итү йөзеннән инде кешеләр фитр садакасын да бирә. Тагы Нче хәдисләрдә китерелә, Әбу Саид әл-Худри радиаллаһу анһу тапшыра. Без ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм заманында фитр садакасын бирә идек ризыктан булган саг күләмендә. Һәм безнең алдыбызда ул ризык финиктан, арыштан, сырдан һәм йөземнән. Менә бу инде безнең заманда булган ризыклар иде. Һәм шул ризыклардан без фитр садакасын бирә идек. Бу хәдистән үзебезгә тагы файда алабыз. Фитр садакасы акча белән бирелми. Әгәр дә акча белән бирелгән булса, аны пәйгамбәр заманында бирелер иде. Хәзерге акча белән бирүче кешеләр акланалар нәрсә дип? Эй, беркемгә дә ризык кирәк түгел, акча бирсәң, ул күбрәк файдалана. Бу чагыштыру, мондый мисал китерү ул дөрес түгел. Әллә пәйгамбәр заманында фәкыйрь мескеннәр мал-мөлкәткә, акчага мохтаҗ булмадылармыни? Булдылар, һәр вакытта мохтаҗ булдылар акчасына. Ләкин Аллаһның хикмәте белән фитр садакасы фарыз кылынды ризык белән бирү. Бу инде гыйбадәт. Аны үзгәртү ярамый. Кем дә кем гыйбадәтне үзгәртә икән, Аллаһ Тәгалә аннан кабул итми. Ничә аңа күрсәтә, Бухари Мөслим сән җыентыгында китерелә, Гайшәдән китерелә, кемдә кем безнең эшебездә берәр яңа гамәл кыла икән, фахуа рад. Ул мардуд, ул кире кагылган. Аллаһ каршында кире кагыла. Шуңа да, кардәшем, үзеңнең зәкәтеңне, садакаңны юкка чыгарма, әрәм итмә. Бәлкем төгәл рәвештә Аллаһ Тәгалә синнән ничек тели, шулай үтә син ул гыйбадәтеңне. Һәм тагы шушы хәдисләрдән үзебезгә файда алабыз. Фидр садакасы бирелә мескен фәкыйрьләргә. Ә кайбер галимнәр хәтта әйткән очракта да фитр садакасы бирелә 8 төркем кешегә, зәкят түләнә торган кешеләргә, ләкин дөресрәге шул, ул мескен фәкыйрьләргә. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм искә төшерә мескен фәкыйрьләрне. Һәм аның вакыты бәйрәмгә хәтле. Фитр садакасы бирелә бәйрәмгә хәтле. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кем дә кем бәйрәм намазына хәле садакасын бирсә, ул фитр садакасы булып саналыр. Ә кем дә кем намаздан соң зәкәтен, фитр садакасын бирсә, инде ул гади садака булып кына кала. Бу хадис Абу Дауд ибн Мәҗә сөннәт җыентыгында китерелә, Шәйх Әлбани рахимәһуллаһ ул хадисне сахихка чыгара. Бу хадистән нинди файда алабыз? Алабыз шуны, кем дә кем намаздан соң зәкәтне, садаканы түли икән, гади садака кебек кенә була. Ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вәгъдә кылган садака дәрәҗәсендә булмый. Синең уразаңның кимчелекләрен каплый торган дәрәҗәдә булмый. Шуңа да намазга хәтле бирү кирәк. Ягъни зәкәтнең, фитр садакасының вакыты менә Рамазан ае бетү белән аның вакыты башлана. Аның вакыты башлана. Ахшамнан соң инде хәбәр бирәләр икән, Шәвәл аеның аен күргәннәр икән, менә шул вакытта инде син ризыгын күтәреп алып барасың фәкыйрь мескеннәргә. Һәм иң яхшысы инде ул иртәнге намаздан соң. Ансы иң яхшы вакыт. Ләкин, ләкин инде ахшамнан соң яхшы, дөрес, кабул булына, сөннәткә туры килә торган була. Әмма бер-ике көн алдан бирү, ансы инде хаҗәт вакытында. Әгәр әни кеше курка икән, бирә алмасмын, җитешә алмасмын, һәм шундый кебек сәбәпләр болар, яки мәсәлән ул сәфәргә чыгып китә. Менә шушы вакытта инде бер көн, ике көн алдан биреп кую зыян булмый. Чөнки, әйткәнебезчә, фитр садакасын бирү, аның бер максаты мескеннәрне, фәкыйрьләрне ашату. Ә син бер көн, ике көн алдан бирсәң, Инде ул синең ризаңны ашар һәм бәйрәмдә бер әйберсез утырырга мөмкин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең юлына иярик. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә тагы безгә бер төр гыйбәт кертә, ул тәкбирләр әйтү. Кайчан Шәвәл ае кергәч, Рамазан ае беткәч, инде шәригатькә кертелә тәкбирләр әйтү. Һәм тәкбирләр әйтелә гает намазына имам Чыгып басканчы. Һәм аның төрле формада бар, шулардан Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, валлаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Ничек Аллаһ Тәгалә хәбәр бирә. Фәмән шаһида минкум шахра фальясум. Әгәр дә берәрегез айны күрә икән, ураза тотсын. Ва ман кана маридан ау аля сафарин фаиддату мин айямин ухар. Ә кем чирле булса сезнең арагызда, яки сәфәрдә булса, башка көннәрне тотып бетерсен. Юридуллаһ бикумул юсра, ва ла юриду бикумул усра. Аллаһ Тәгалә теләми сезгә авырлыкны, бәлкем Аллаһ Тәгалә тели сезгә җиңеллекне. Ва литукмилул иддата, ва литукаббируллаһ аля ма һадакум, ва ләаллакум ташкурун. Хәтта сез айны тутырып бетерсен өчен, ягъни Аллаһ Тәгалә фарыз кылган бер ай уразаны сез тотып бетерсен өчен һәм Аллаһ Тәгаләне биекләү өчен, Аллаһ Тәгалә сезне хак юлга, туры юлга күндергәне өчен Аллаһ Тәгаләне биекләгез. Бәлкем, сез шөкерле булырсыз. Менә бу әйттә Аллаһ Тәгалә хәбәр бирә, Аллаһны биекләү хакында хәбәр бирә. Аллаһны биекләгез, зурлагыз. Бит Аллаһ Тәгалә сезгә мөмкинчелекләр бирде. Аллаһ Тәгалә сезгә туры юлга күндерде. Аллаһ Тәгалә сезгә ураза тотарга, төнге намазларны бастырырга мөмкинчелекләрне бирде, тәүфик бирде. Шуңа Аллаһ Тәгаләне биекләгез, зурлагыз. Аллаһу әкбәр дип Аллаһны биекләгез. Һәм аннан соң тагы Аллаһ Тәгаләнең бер зур гыйбадәте, инде ул бәйрәм намазы. Гарәпләрдә җәһилият вакытында аларның үзләренең бәйрәмнәре булган. Нахраван һәм Нәүрүз бәйрәме. Шушы ике бәйрәмне үткәрәләр ялар. Аннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мәдинәгә кергәч, Мәдинәгә килгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Сездә ике бәйрәм бар иде", ди. Сез шунда шаяра идегез, уйный идегез, күңел күрә идегез. Ләкин Аллаһ Тәгалә сезгә тагы да яхшыракны бирде, тагы да яхшыракка алмаштырды. Ул Яумул фитри о яумул адха. Инде ул Рамазан бәйрәме һәм инде Корбан бәйрәме. Һәм Аллаһ Тәгалә әмер кылды барчаларга да чыгарга шушы бәйрәм намазына, хәтта күрем күрә торган хатын-кызлар да һәм яшереп ята торган, кияүгә чыкмаган Кызлар, алар да гает намазына чыксыннар, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әмер кыла. Әгәр дә инде шундый дәрәҗәдә үк барып җитә икән, әлбәттә, ир-атларга инде ул бигрәк тә аның хөкеме көчлерәк. Хәтта аннан соң Пәйгамбәрдән сорадылар, Я Рәсулаллаһ, әгәр дә берәребезнең киеме булмаса чыгарлык, Шуннан соң пәйгамбәребез әйтте, үзенең кардәшеннән сорап алсын. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә инде безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын. Аллаһ Тәгалә инде безне хак юлга, туры юлга күндерсен, безнең йөрәкләребезне хәерлеккә юнәлдерсен. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, безнең догаларыбызга мохтаҗ булып ятучы, каберләрдә ятучы мөселман кардәшләребезнең кимчелекләрен гафу кылсын, аларны кабер тормышларында җәннәт нигъмәтләрен бирсен, кабер газапларын сакласын һәм инде ахирәттә бергә-бергә очрашырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Гуфраника раббана ва иләйкәл масир. Раббана игъфир лана зунубана ва исрафана фи амрина ва саббит акдамана вансурна аля аль-каумил кафирин. Раббана ла тузигъ кулубана бада из һадайтана ва хаб лана мин ләдүнкә рахма иннәкә антал ваһһаб.